Bizden 38'de bigrak kıymetlendiğinden. Яршалының 38-нче комплексында яшәүчеләрдә кыйммәтле фактуралар алган. Мен айтмайм, bu жылылық бұл айбет. Батареялар жылы. Ну, кыйметланды. 40-нчы комплекста да шундый ук хәл. Александра Гаврилова инде 2-нче көн рәттән идарәче оешма бусагасын тапты. Декабрь өчен ноябрьнекеннән 2 тапкырга диярлек зуррак сумма килгән. 4500. Жыллык эшеңенә бу айда 4590 сум, ноябрьдә миңа гомуми квартплата 3000ннән артык килде. Бу нинди хәл инде? Кемне туктатып сорама, бүген күпләрне шул сорау борчый. Отопление өчен 2627 сумда 94 тен килгән. Узган айдан күпме төләгән нигез? 1900дән ише. Я в прошлом месяце 3 с чем-то заплатила общую вещь. Узган айда гомуми түләү 3000ннән бераз гына артык иде. Бу юлы коммуналь түләүләр генә 5000 сумга якын. Әле миңа телефон белән телевизор кермәгән. Идарәче оешмалар квитанциядәге сумманы һава торышына бәйләп аңлата. Декабрь салкын иде диләр. Ул салкын счетчиктагы саннарны ничек үзгәрткән, күреп кенә булмыйм. Йорттагы температураны кили торган үзәкләр бикле тора. Янәсе кирип уатмасыннар өчен. Һәрбер счетчик, һәрбер өйдә эшли, исправном состоянии, ничего тиемет. Госповерка җинесендә үткән. Жыллык өчен килгән суммадан риза булмаган Яршаллы халкы социаль шелтәрләрдә махсус чат ясаган. Анда кайберәүләр декабрь өчен өлешчә генә түләргә чакыра. 50% гына түлик. Идарәче оешмада эшләүчеләр дә кыйммәт икәнлеген таный. Әйдәгез мэрия янына чыгыйк. Түбән Кама, Әлмәт, Казан ризасызлык дулкыны бөтен республикада күтәрелде. Җылылыкның һава торышына карап кили торган җайланмасы булмаган йортларда торучыларда әлеге җиһазы булганнарда аңлатуны сорый. Ул булса да булмаса да бәя артты диләр. Бу уңайдан Татарстанның торак коммуналь хуҗалык министрлыгы бүген махсус брифинг уздырды. Декабрь у нас средняя. Декабрьдә уртача температура 10 градустан бераз гына түбәнрәк иде. Әгәр дә 2019 ел декабрь белән чагыштырсак, ул вакытта температура 4 градус салкын булды. Моннан тыш гадәттә ел ахырында кайбер хезмәтләр өчен җайланмалардан контроль саннары алына. По ряду услуг был контрольный съем показаний квартирных приборов учета. Шул рәвешле Казанның Чуйков урамы 53-нче йортта шаккаткыч хәл килеп чыккан иде. Контроль саннарны алганнан соң бер гаиләгә 31 мең сумлык квитанция килә. Бүген республика прокуратурасы җыллык өчен арттырылган сумма мәсьәләсен тикшерә башлады. Прокуратура Татарстана организовала проверку сообщений жителей Казани и Татарстан прокуратурасы Казан һәм Яршаллы халкының хәбәрләре буенча тикшерү оештыра. Алар торак коммуналь түләүләрнең артуыннан зарлана. Тармак белгечләре исәпләнгән суммаларның законлымы һәм нигезлеме икәнлеген тикшерәчәк. Хукук бозучылыклары булса, закон тарафыннан каралган чаралар күреләчәк. Моңарчыда күзәтчелек органнарына идарәче оешмалар эшчәнлеген тикшерергә туры килгәне бар. Кайберләре буенча заманында җинаять эшләре дә ачылды. Ни өчен халыкның идарәче оешмаларга карата ышанычы юксың, нәрсәдән шикләнәләр? Моның сәбәбе әлеге оешмаларга бәйле җәнҗаллардадыр мөгаен. Әйтик, берничә ел элек Казандагы идарәче оешмаларның берсе торак коммуналь түләүләрдән җыелган акчага гараж сатып алган дип шикләнелә. Икенчесендә шул акчага корпоратив уздырганнар дип фаразлана. Өченчесе әлеге сумманы хезмәткәрләренә суды иттереп бүлеп биргән дип шикләнәләр. Тикшерү нәрсәгә китерер? Көтәсе генә кала. Алда безне бик салкын көннәр көтә. Димәк, сумма артачак. Июльдә инде тариф кыйммәтләнәчәк. Казан һәм Яршаллыдан Рания Абдрахманов, Рәмзил Гарипов, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.